Мелетомак авылының Собонтой майданында олысы кішісі хәттер бокчасы акциясына кушылды. Шимбе көнне биредә ул җирлегендә гомер итүчеләр генә түгел, районның оешма предприятие коллективлары һәм мәктәп укучылары да агач утыртуда катнашты. Акция кысаларында 200 төп нарат агачы утыртылды. Әле авыл җирлегендә уздырыла, кичәгенә инде менә 200-дан артык нарат агачы алып кайтып, шушында утыртырга игълан ителде. Шул утыртырга кирәк, яшелләндерергә кирәк үзебезнең районыбызны. Bu aksiyada men birinchi topib qatnasham. O'zimizning yashagan yerni yashab turish uchun biz o'zimizning kuchni kirittirga tirish. Мелетомак җирлегендә оештырылган чара чын мәгънәсендә бәйрәм төсе алу белән сөенечле. Киләчәктә бу урында дәүләт программалары ярдәме белән балалар һәм яшүсмерләр өчен уен майданчыгы да, ял итү урыннары да булыр дип планлаштыралар. Безнең инде быел агрофирманың юбилее, шуңа багышлап менә біз мәҗлес оештырдылар, агач утыртуы, менә шуңа күрә без катнашабыз, шуңа мероприятиеларда агач утыртуда. Миңа 85 яшь, монда агач утырткан яшьләрне күрергә төштем, сөенеп, Аллага шөкер, матурлыкны белә торган яшьләр күп икән әле дөньяда. Рәхмәтләргә булсын. Без бу хәтер бакчасының бик теләп катнашабыз. Авылдан рөхсәтле халык җыелган. Без дә шуңа пограничниклар исеменнән катнашырга төштек. Агачлар бош калкыткач, бу урын тагын да матурайып, яшелләнеп, яшәреп калыр. Агач үсентеләрен утыртканда күңелгә яу кырында ятып калган якыннарыбыз килә. Сугышта башларын салган батырларыбызның истәлеген бездән соң киләчәк буын да онытмасын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.